тора. Бар да уй теләктән башлана. Теләк көче шунда, кемнәр бар да яхшы булырына ышана. Шын күңелдән җылы сүзләрегезне әйтегез, теләк теләгез, бәлки шул теләктән бар да яхшы якка үзгәрер. Ихластан ышанырга гына кирәк. Һәрбер эшнең нигезендә теләк ята. Без дә бик теләп Мәйдан телеканалында түгәрәк бәхет тапшыруын башлыйбыз. Мин Зөлфия Шәмсуарова сезне кайнар сәламлим. Таң атқан, нұр бүркілі әр яқтан. Дүния өзгерген кебек, әр нәрсе тұра күлі. Бүгін сенің туған күн, хистер қашып туған күн. Туған күн, ол туған күн, ерлап бейіп тұрған күн. Туған күн, ол туған күн, шаттық шәшіп тұрған күн. Дүния бүгін түгәрәк, көңіл гүя күпәләк. Жайылған яқын дуслар, әйтәләр матур тостар. Бәхет, шатлык һәм кояш булсын сиңа гел юлдаш. Бүген синең туган көн, хисләр ташып тулган көн. Туган көн, ул туган көн, җырлап бейеп торган көн. Туган көн, ул туган көн, шатлык шәшеп торган көн. Дүния бүген түгәрәк, күңел гүя күпәләк. Бүген сиңа бүләкләр, матур-матур теләкләр. Ардашым күңелдән, бергә тибә йөрәкләр. Бүген синең туган көн, хисләр ташып тулган көн. Туган көн, ул туган көн, җырлап бейеп торган көн. Туган көн, ул туган көн, шатлык шәшеп торган көн. Дүния бүген түгәрәк, күңел гүя күпәләк. Дүния бүген түгәрәк, күңел гүя күпәләк. Хәерле сәгатьтә хатлар уку өлешен башлап җибәрәбез. Спас районы Урта Йорткүл авылында яшәүче кадерле әтиебез Шагараев Илсур Галимҗан улының 18 ноябрьдә олуг юбилее. Кадерле әтиебез, сине 65 яшьлек күркәм юбилеең белән кайнар котлап, иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Акыллы, сабыр, һәр кешегә игътибарлы, ярдәмчел, киң күңелле, михырбанлы, олы җанлы булганың өчен якыннарың, туганнарың, авылдашларың арасында абруең зур синең. Син үзеңнең күңел җылысын һәр кемгә дә җиткерәсең, төпле киңәшләрең белән ярдәм итәсең. Эшне бөтен күңелеңне, чын барлыгыңны биреп башкара беләсең. Шуңа да зур хөрмәткә лаек син. Без балаларың синең көнне төнгә ялгап эшләүеңә, хезмәтне чиксез яратуыңа карап сокланып үстек. Син безгә газизебез, хезмәтне яратырга өйрәттең. Әниебез белән безне тормыш сынауларына бирешми торган, көчле ихтыярлы итеп үстердегез. Безгә тормыш өлгесе булып торасыз.
65 ел узып киткән, сизелмичә һич кенә. Йыллар сиңа арткан сайын өстәсеннәр көч кенә. Сине бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларың, кылган гамәлләре белән кабатлый аталарын. Акыллы да, сабыр да син, һәр эштә безгә терәк. Без бәхетле булсын өчен синең булуың кирәк. Әти, барлык кылган изгелекләрең өчен, бөтен гомереңне балаларым, туганнарым дип өзелеп яшәүең өчен сиңа тирән рәхмәтлебез. Кунакчыл йортыбызда һәр вакыт мул табын белән. Кем генә килсә дә, ачык йөз белән каршылап, ихтирам күрсәтеп, кунак итеп озатып каласыз. Сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы тормышың иминлектә, саулык, сәламәтлектә, бәхеттә, шатлыкта үтсен. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның, кардәш туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтен, игътибарын һәм ихтирамын тоеп, әниебез Нурбикә белән хәерле, тыныч картлыкта гомер итәргә язсын. Иң изге теләкләр белән сине яратып, хөрмәт итеп, кызларың Айгөл, Алинә, Гөлинә, кияүләрең Марс, Артур, оныгың Әнисә. Хөрмәтле юбилярыбыз Илсур Галимҗан улы, Мәйдан телеканалында әтиемә баш иям дип аталган җыр бүген сезнең хөрмәткә яңгырый. Беленеми торасың әти, моңнар килә батын җигәсе, тормыш юлын безгә кичәргә дә, вакыт табып акыл бирәсе. Сине җиңалмады, бөгәлмәде давыл җиледә. Син үстердең безне әти, терәк диеп картлык көнеңдә. Рәнҗемәсен әти синең күңел, кайтмыйлар дип туган нигезгә. Кайда гына яшәсәк тә әти, иң кадерле бары син генә. Сине җиңалмады, бөгәлмәде давыл җиледә. Син үстердең безне әти, терәк диеп картлык көнеңдә. Авырлыклар сине җиңалмады әти, чыдадың син давыл җилләргә. Онытмыйбыз сине һәр чак уебызда, яшәсәк тә төрле җирләрдә. Рәхмәт газиз әткәй сиңа, исән яшә картлык көнеңдә. Бездән хөрмәт гомерең буе әти, игелекләрең
yürek türünde. Ağırlıklar sine jiňalamadı, bügelmedi dağlı jileden. Sin üstürdin bizini Terek deyip kartlık gününgde. Ağırlıklar sine jiňalamadı, bügelmedi dağlı jileden. Sin üstürdin bizini Terek deyip kartlık gününgde. Sin üstürdin bizini Terek deyip kartlık gününgde. Terek deyip kartlık gününgde. Хәзер укылачак бик матур хат Казан шәһәреннән. Бу хатта Алия белән Нияз Зиннәтуллиннар бабайлары турында язганнар. 16 ноябрь көнне Киров өлкәсе Ныкрат аланы районы Сасмак авылында туган, хәзерге көндә дә шушы авылда яшәүче бабайлары Зиннәтуллин Әлфрид Шәрип улының туган көне, 69 яшь. Бабайыбыз гомер буе сөт заводында машина йөртүче булып эшләде. Ничә еллар буе рульдә йөреп бер штраф та алганы булмаган бабаның. Әбиебез Фәния белән 49 ел бергә матур итеп тигез яшиләр. Хәзерге көндә алар инде әби бабай гына түгел, дәү әби белән дәү бабай дәрәҗәсенә дә күтәрелделәр. Оныклары һәм оныкчыкларының уңышларына сөенеп, бик бәхетле гомер кичерәләр. Кадерле бабабыз, сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ям өстәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне, гаилә шатлыгы, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәүеңне телибез. Гөрләп яшә, картаюны белмә, куанып яшә һәр көнгә. Күңелең синең һәр чак шулай ачык булсын һәр кемгә. Без телибез ак бәхетләр, туасы һәр көнеңә. Зур сәләтең, эш сөюең, гадилегең сүнмәсен, әйбәтлегең, игелегең гомергә сүрелмәсен. Шушы матур котлауларга улыгыз Илшат, киленнәрегез, оныкларыгыз, оныкчыкларыгыз, Арчадан кода-кодагыегыз Данис белән Лилия дә кушылалар. Мәйдан телеканалындагы җырлар көннәрегезне тагын да ямьләндерсен. Günler üte, aylar üte, yıllar üte, gümür yumğaqların bizning süte. Bu tırmıştan lider ümit ite. Ütkere biz gümürlerini ite. Kadirli mizgillerini görebilir. Yuktan da bit köngül bula şuna göre. Gümürlerini aşıktırmay tomik ali. Yaşap kalıp kadrin bilip oynap gülür. Yılmay bırak oturunuz hele. Matur bula bit ol yılmaygan kişi evet. Ana şolay. Günler, aylar, yıllar eyde üte birsin. Yumğaqların ekrin güne süte birsin. Yaşap kalıp kadrin bilip her mizgilli. Gümürler bir bizning de ikevtüge. Kadirli mizgillerini görebilir. Yuktan da bit şunun bular. Bu tap giriysin başına. Aşıktır mi komik eli.
Yaşap kalıp kadrin bilip oynap gülüp. Olay etme bütün canım. Nişikine uzdırsan da uzalımı Ötkenlerine barlı bari bizning ko'ngil Yaşap kalıp kadrin bilip kar mizgilli Ömürler bitbir bizning de ikev tugel En kadrli mizgillerini ko'rabilib Yo'qdan da bit ko'ngil bo'la shuni ko'rib Ömürlerini aşıktırmayıp ko'mik ali Yaşap kalıp kadrin bilip oynap gülüp En kadrli mizgillerini ko'rabilib Yo'qdan da bit ko'ngil bo'la shuni ko'rib Ömürlerini aşıktırmayıp ko'mik ali Yaşap kalıp kadrin bilip oynap gülüp Yaşap kalıp kadrin bilip oynap gülüp Бүгінгі қонағыбыз ул республикабызда инде танылып өлгерген актриса, алып барушы, жыршы, хәтта күп кенә жырлар авторы Гөлнара Мулланурова. Исәнмесез, Сине Зөлфия? кайнар сәламлибез. 17 ноябрьдә туган көнең булып узды. Мәйдан телеканалы түгәрәк бәхет тапшыруының барлык иҗат төркеме шәхсән үзем сине чын күңелдән котлыйм. Бик зур рәхмәт сезгә. Тормышыңда оригиналь тәбрикләүләр булдымы? Гомумән туган көнеңне истә калырдай күңелле итеп ничек үткәрер идең? Беләсезме, Зөлфия, гомумән һәрбер туган көнемне уздырырга тырышам. Теге өйдә генә утырып, шәй эчеп, торт сатып алып, күңелсез утырырга яратмыйм. Барча дусларымны, туганнарымны җыеп бергә үткәрергә яратам. Ләкин быел үзегез аңлыйсыз, әти-әниләр белән генә нәкъ менә шулай торт белән шәй эчеп утырдык. Ләкин быел туган көнем үзе оригиналь. Ник дип сорасагыз, быелгы туган көнемне балам белән бергә уздырдым, шуңа күрә ул үзе оригиналь. Котлаулар оригиналь булмаса да, һәрбер туган көн үзе лайык оригиналь дигән исемгә, чөнки аның берсе дә кабатланмый. 30дан соң аны бик төгәл аңлыйсың икән. Быел сезнең иң кадерле туган көнегез булгандыр, балагыз белән булгач. Әлбәттә, бер дә кирәкми, дискәтүкләре дә кирәкми, клубларда кирәкми. Менә балам гына янымда утырып, шулай тутырып, күзләремә караса, бик җаныма рәхәт. Субханалла. Инде менә 2020 елда тәмамланырга күп калмый. Аллага шөкер. Нинди хыяллар белән янып йөрисез? Дөньядагы һәрбер кеше кебек, тизрәк бу 20нче ел усын да 21нче ел башланып, бөтен авырлыклар, авырулар артта калсын иде дигән теләктә калабыз. Шулай дуслар белән кулга-кул тотышып, сөйләшеп, күрешеп яшисе килә. Телефоннан гына сөйләшеп бик авыр. Бер-беребезгә елмаеп, Әлбәттә. Сине күп кырлы итеп күзаллыйбыз, Гөлнара. Чөнки синең моңлы тавышың, җырлар һәм шигырьләр иҗат итү талантыңда ачылды. Илһам чыганагын кайдан аласың? Яки бу балачак хыялымы? Ачылды дип әйтмәс идем, мин гомерем буе яза идем, бала чыгымнан алып шигырьләр башта йөри бит инде ул. Әтеге Илһам дигән егет ул шундый сәйер егет. Кайчан тели, шул чак тота да килә. Төнлә дә килә ала. Менә дөрестән дә Илһам төнлә каплап алса өстеңне, торасың да бер сулышта берничә җыр язасың да ташлыйсың. Мин җыр язганда, миңа көйе белән сүзләре, шигыре бергә килә. Һәм шул мизгелдә җыр туа. Илһамың дәвамлы булсын, Гөлнара. Син еш кына минем өчен иң дөрес бәя бирүче ул әнием дисең. Моны ничек аңлатырсың? Әни турында бик матур җырың да бар. Әйе. Ә сез минем белән килешмисезме? Аналар бит Килешәм, иң чын дөрес бәя күңелдән. бирә. Әйе. Бер дә юкка түгел, безнең халыкта әйтәләр бит. Оҗмах аналар аяк астында ята диләр. Дөрестән дә шулай. Һәм ана мөнәсәбәтеннән дә ихласрак мөнәсәбәт юк сиңа карата бер кемнеке дә һәм булмаячак та. Чөнки ана гына сине шиксез ярата. Син булганга күрә генә ярата.
Әни әйткәне гел дөрес була. Инде менә бу минутта, нәрсә сөйлисең соң син, бу бит дөрес түгел дип уйлап куйсаң да, берничә көннәнме, берничә атнаданмы, елданмы, миңа бит әни тегелә дип дөрес булган бит ул. Әниләрнең тәнкыйте дә хәтта кадерлерәк шулай бит. Әлбәттә, аларның тәнкыйтьләре усаллыктан түгел, бар дип шиксез мәхәббәттән генә. Хәзер ана булгач икеләтә аңлыйм алай бирләрне. Инде ала бирсә, аналар көне дә якынлашып килә. Форсаттан файдаланып, аналарны да катлыйбыз. Минем аналарга багышланган җырым да бар. Зөлфия, рөхсәт итсәгез, җырлап та Кечкенә китерим. генә куплетын зинһар безнең өчен башкарыгыз әле. Авыр чакларда, кыен булганда гел сиңа сыенам, әнием. Борчулар ынтыла, сагышлар тарала, тик сиңа сөйлеймен серләрем. Әнием кадерлем, җирдәге фәрештәм, калдырмашы мине догаңнан, кайгы хәсрәтләрдән саклап каласыны сине, артын сорамыйм Худайдан. Дөрестән дә Худай Тәгалә безнең аналарыбызны саклап кына торсын иде, исәнлек, саулык телибез аналарыбызга. Амин. Гөлнара, сиңа шундый сорауым бар. Төрле өлкәдә эшләгән кешегә шәхес буларак формулашу җиңелрәк тә, кызыклырак та шикелле. Сез ничек уйлыйсыз? Бик кызык сорау, ләкин мин сезнең белән килешмәмдер кебек тә. Чөнки гомумән иң мөһиме яхшы кеше булып калырга. Инде синең кайда эшләвең моның белән бәйле кебек тә түгелдер. Әңгәмәбез өчен бик зур рәхмәт, Гөлнара. Тапшыруыбызны чын күңелдән бик ямьләндердең. Уңышларың дәвамлы булсын. Сезгә бик зур рәхмәт, Зөлфия, чакырып кына торыгыз, бик рәхәтләнеп килермен. Түземле бул ярсыма, һәр җаннарда сынала, вакыт үзе бер дәвам. Яшәргә хаталанырга курыкмагыз, якты көннәр алда әлем дип яшәгез. Кичә япман бүген кояш чыгып, күңелеңне назлап яктырта. Һәр хата тирән яра, канатларны сындыра. Ышан барда үтәп бит. Бер ялгыш түгел, бер сагыш түзәр күңел. Нокта куеп ашыкма, яшәргә хаталанырга курыкмагыз, якты көннәр алда әлем дип яшәгез. Кичә яман бүген кояш чыгып, күңелеңне назлап яктырта. Елама, кайгырма, кайгырма, сызланма, сызланма, сыгранма, сыгранма, ярсынма. Яшәргә хаталанырга
Мәйдан телеканалында яңгыраган җырлар бу атнада гомер бәйрәмнәрен билгеләп үткән тамашачыларыбызга бүләк булып ирешсен. Кадерле кешеләрегезгә рәхмәт сүзләре, җылы котлаулар, нык сәламәтлек теләкләрен Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына җибәрегез. Белешмәләр өчен телефон 212 27 27. Һәр көн башында киләчәккә ким дигәндә бер адым ясагыз һәм сез теләгән яхшы киләчәк үзен озак көттермәс, уй теләкләрегез чынга ашар. Һәр көнегез иң бәхетле, иң матур булсын дигән теләктә мин Зөлфия Шәмсуарова бүгенгә сезнең белән саубуллашам.